Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе һәм Русфонд катлаулы авырлы балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Узган юлы без Вася һәм Саша Жисковларга ярдәм иттек. Бүген Лёва Хосаиновка ярдәм кирәк. Малайның йөрәгендә яман шиш табылган. Аны Испаниядә тикшеренү һәм дәвалануына кыткарып калырга мөмкин. Ул хәрәкәтчән уеннар уйнамый. Тормышны саклап калу өчен аңа йөгерергә рөхсәт итмиләр. Малай йөрәгендәге кечкенә генә шиш белән туган. Малайга 4 ай тулганда җитди проблемалар башлана. Еще держал голову, не переворачивал. Башын начар тота, тиешенчә борыла алмый, сулышы кыса. Яткан килеш аның сулыш алуы ешая, аритмия башлана. Шишнең бик тиз үсә башлауы ачыкланган. Ул 5 сантиметрга арткан. Шул чакта әти-әнисе кытышкыч хәбәр ишетә. Сабыйга 3 айдан да артык яшисе калмаган. Сложный период был для нас с мужем. Мин еладым, ирем елады. 5 ай гына яшәп калган бердән-бер балаңны үләчәге турында хәбәр алудан да яманрак нәрсәнең булуы мөмкинме? Бу мизгелдә хәтта үземнең дә яшисем килми иде. Сабыйга испан медиклары ярдәм итә алды. Алар шишнең бер өлешен кисеп алдылар. Тик икенче бер өлеше йөрәк ашказаны һәм кан тамырларына ябышып үскән инде. Аны ахырына кадәр җыеп булмый. Әмма өлешчә дәвалауда булышкан. Сабый шуша утыра йөри башлаган. Все равно живем в страхе. Без барыбер куркып яшибез. Һәр вакыт нәрсәдер булыр дип куркабыз. Бала бер генә көндә балалар караватында йокламый. Табиблар иреннәренең зәңгәрләнүе булмасын дип күзәтеп торырга кушалар. Хәзер 1 елдан соң яңадан сулышы кысыла башлады. Шиш 8,5 сантиметрга җитте. Кабат операция кирәк. Бу шиш яман шиш түгел, әмма аның күләме зурая, һәм бу тормыш өчен куркыныч тудыра, чөнки ул йөрәктән кан чыгу юлын яба. Йөрәк нормаль режимда эшләсен һәм Лёвага берни дә янамасын өчен кабат операция ясарга кирәк. Мондый шишләр 2 елга кадәр генә үсә. Аннары алар шиңә һәм тезелә башлый. Кечкенә җәйләре генә кала. Моңа Лёваның әти-әнисе дә өметләнә. Киләсе операция октябрь аена билгеләнгән. Аны үткәрү өчен 2 миллион 750 мең сум акча кирәк. Гаиләдә андый акча юк. Без аларга сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Дети сүзе белән 5542 номерына SMS җибәрү юлы белән хәбәрнең бәясе 75 сум. Зуррак өлеш кертергә теләүчеләр безнең телекомпания һәм Русфонд сайтларыннан мәгълүмат таба ала. Безнең телекомпания һәм Русфонд сайтында белергә мөмкин. Динә Нәҗметдинова, Алина Абрамова, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.